Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Рөстәм Миңнеханов Чаллыга килде. Ул КамАЗда коронавирус вакытында эшнең ничек оештырылганлыгын бәяләде. Чаллы мәктәпләре 1 апрельдән 12-сенә кадәр дистанцион укытуга әзер. Республиканың мәгариф министры моны шәхсән тикшерде. Позитив эмоцияләргә мохтаҗ булганнарга онлайн театр, онлайн концерт, мәдәният оешмалары яңа форматта эшли. КамАЗда хезмәт куркынычсызлыгы шартлары тулысынча тәэмин ителә. Моны Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов үзе тикшерде. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Кіру һәм чыгу урыннарында контроль, дезинфекция, эшчеләрнең көн сайын температураларын үлчиләр. Гомумән алганда КамАЗ коронавирус белән көрәшү өчен кирәкле җиһазлар сатып алуга 40 миллион сум тоткан. Чит илләрдән һәм илнең башка төбәкләреннән запас частьләр белән килгән зур йөк машиналары йөртүчеләренә аерым куркынычсызлык чаралары кулланыла. На входе в обязательном порядке водитель в бюро пропусков получает маску и перчатки. При заезде на территорию завода он не покидает кабина автомобиля. У него принимается груз, разгружается, и водитель уезжает за территорию нашего предприятия. КамАЗ коронавирус йогышын профилактикалау буенча үрнәк автокиган гамәлләрен Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов әнә шулай бәяләде. Барлык профилактик чараларында өстәп КамАЗда коронавирус йоктырган очракта 57 койка урынга исәпләнгән үз обсерваторы урнаштырылган. Мы посетили автосборочный завод, конвейер, имели возможность пообщаться с людьми, узнать, как организована работа по профилактике. И, конечно, очень приятно, что в таких непростых условиях завод работает в полную силу, и настроение людей очень позитивное. Россия сәнәгатенә рубльнең кимү һәм коронавирусы зур йогынты ясый. Бу этапта да КамАЗ предприятиесендә тотрыклы икътисадны тәэмин итү бурычын уңышлы үтәп була. Иң мөһиме җитештерүне туктатмау. Лилия Гатина, Константин Величко, Сергей Вильданов. Яңалыклар. 2019 елның 4 кварталына Россиядә яшәү минимумы күләме билгеләнде. Әлеге сума тулаем ил буенча җан башына 10,609 сумны тәшкил итә. Эшкә яраклы халык өчен 11,510 сумы, пенсионерлар өчен 8,788 сумы, балалар өчен 10,383 сум каралган. Исегезгә төшерәбез, 2019 елның 3 кварталында яшәү минимумы күрсәткече күбрәк иде. Җан башына 11,012 сум билгеләнгән иде. Аның зурлыгы 2019 елның 3 кварталы белән чагыштырганда тулаемы җан башына 3,7%-ка кимегән. Мәктәпләрдә дистанцион укыту ничек узачак? Татарстан мәгариф һәм фән министры Рафис Борһанов Чаллы мәктәпләренең дистанцион укуга күчүенә әзерлеген шәхсән карады. Министр 26 гимназиядә булды. Укучылар өчен нәрсә уйлап тапканнар һәм өйдә компьютерлары булмаган кешеләргә ни эшләргә? Алдагы сюжетта. Министр башлангыч сыйныф укытучылары шулай ук профиле фәннәр буенча укытучыларның ничек эшләвен бәяләде. Вот с девочками ищем угол между векторами БА и ЦБ. На данный момент это группа зеленая группа, то есть те дети, которые были зарегистрированы на данной платформе, они зарегистрировались, вошли в онлайн-конференцию. Они сейчас на связи, да? Они на связи. Мы их разделили на 2 группы. На красную группу и на зеленую группу. Дәресне компьютер ашаганы түгел, башка заманча гаджетлар ярдәмендә дә алып барырга мөмкин. Шулай ук бер сыйныфта Рафис Борһанов Чаллы мәктәпләре директорлары һәм информатика укытучылары да көттеләр. Алар дистанцион укытуның нинди белем бирү платформында булачагын сөйләделәр һәм күрсәттеләр. Есть сразу видеоматериал по всем предметам, по всем классам. Доступны тесты. Учителя создают тесты, контрольные работы самостоятельно. Дети проходят, смотрят, проходят тесты. И все результаты у ученика, примеры тоже так же будут. То есть тут оценочный материал. Да, оценочный материал. Хорошо отследить. Дистанцион укуга күчү сәбәпле расписаниедә бернинди үзгәрешләр булмаячак. Дәресләр 45 минут барачак. Коронавируска карамастан мәгариф министры 1 апрельдә республиканың барлык 1400 мәктәбе штат режимында эшли башлаячак һәм барлык балалар да белем бирү процессында актив катнашачак дип ышана. Лилия Гатина, Константин Величко, Ленар Султанов. Яңалыклар.
Федераль пассажир компаниясы пассажирларға кире қайтарылмай тұрған тариф бойынша сатып алынған билетлар үшін оқшаны қайтару мүмкіндігін бере. Қазір мұны темір юл кассаларында ғана түгел онлайнда эшләп була. Билетні 10 апрельға қадар тапшырырға мүмкін. Россия Федерациясы транспорты министрлігі рослаған ғамәлдәге қағидалар негізінде ғадати шартларда билетларны кире қайтарырға мүмкін. Мәселен, әгер пассажир поезд кеткенше 8 сағаттан алда билетні кире қайтарса, ол юл бәясін кире олырға мүмкін. Қалған ұшырақларда кері қайтару шартлары өзгере. Сүндірілмәген тәмәкі төпшігі арқасында 28-ші комплекста янгын ұшырағы тіркелді. Шахиттар сүзлеріне қарағанда, башта қара қойы түтіні 28-01 йорты тәрәзелерінің бірсінде көріп алалар. Біраздан от юғарырақ орнашқан тағын бірнеше балконны құлашлы. Тұрақы йорт балконындағы янгын уақытында онда сақланған жиһазлар янған. Шуннан соң ялқын бөлмелерінің бірсіне көшіп, көрші фатирларының балконларын құлашлы. Ғадаттан тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре 28-01 йортының 17-ші подъездында яшәүчеләрне эвакуацияләде. Бәхеткә медицина ярдәме берәүгә дә кирәк булмады. Театрлар премьераларга әзерләнә. Спектакльләрнең барысы да туктатылуга карамастан актерлар эшен дәвам итә. Мастеровые Рус драма театрында «Жизнь прекрасна» премьерасын әзерлиләр. Курчак театрында «Федорина горе» спектакль репетицияләре бара. Безнең төшерү төркеме шуларның берсендә булып кайтты. Шәһәр театрларында спектакльләр күрсәтү әлегә 15 апрельга кадәр тыела. Кызганычка каршы карантин аркасында театрлар зыян күрә. Тик моның да яхшы ягы бар. Актерлар премьераларга тыныч әзерләнә. Репетициялар сәхнәдә үтә, декорациялар һәм костюмнар иҗат ителә. Әйтик, Мастеровые Рус драма театрында Николай Эртманның «Самоубийца» пьесасы буенча «Жизнь прекрасна» сатирик комедиясе өстендә эшлиләр. Сеня! Я пойду погляжу, мамочка. Семенович. Сеня! Карантин вакытында Мастеровые тамашачыларга онлайн режимда спектакльләрне карау мөмкинлеген тәкъдим итә. Театр сайтында инде сәхнәдә уйнаган постановкалар, видеолары пәйда булачак. Әмма «Жизнь прекрасна» премьерасын дистанцион рәвештә күрсәтү планда юк. Курчак театрында шулай Корней Чуковскийның «Федорина горе» әкиятен премьерасына әзерләнәләр. Актерлар репетицияларны башлап кына җибәрде. Алар спектакльне тамашачыларга тәкъдим итү көнен түземсезлек белән көтә. Готовимся мы буквально несколько дней, поэтому пока сложно достаточно. Рано говорить пока, да. Пока мы в процессе, и премьера готовится, ну как в стране пойдет улучшение. Карантин вакытында Курчак театры сайтында элек куелган спектакльләр күрсәтеләчәк. Хәзерге вакытта репертуар сойлап алып бара. «Федорина горе» премьерасын тамашачылар эпидемиологик хәл бераз яхшыру белән күрә алачак. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Татарстан халкын Татар эстрадасы йолдызлары да бушлай концертка чакыра онлайн рәвештә. Шулай итеп, республика артистлары уңай эмоцияләргә мохтаҗ булган һәркемгә ярдәм итәргә карар кылдылар. Рөстәм Миңнеханов та Татарстан йолдызларының онлайн концертларын социаль челтәрләрдә анонслады. Артистлар аралашуга мохтаҗ яки хастаханәдә булган барлык кешеләргә ярдәм итәргә булдылар. Республика халкы өчен беренче булып Салават Фәтхетдинов чыгыш ясаячак. Аның концерты 25 мартта кичке 7-дә башлана. Шулай ук Эльмира Калимуллина, Дина Гарипова, Диләрә Вахапова һәм Ришат Тохватуллин концертлары да булачак. Трансляция ВКонтакте һәм Одноклассники социаль челтәрләрендә республиканың рәсми интернет берләшмәләре мәйданчыкларында оештырылачак. Бу сезгә ичрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Сәламәт булыгыз. В выставочном центре «Экспокама» с 20 марта по 5 апреля выставка продажи индийских товаров. Индийские товары в выставочном центре «Экспокама». 0+. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 39 23 23. Медицинский центр «Ликон Плюс». Все виды медицинских услуг. 35 врачей-специалистов. Собственная лаборатория. Физио и процедурные кабинеты. Рентген, КТ, УЗИ. Звоните 47 58 48.